Кадерле кунаклар, төрки дөньяның быелгы баш каласы Казанга исән-сау килеп җитүегезгә без бик шатбыз. Хуш килдегез Казаныбызга. Бүгенге вәзгыятьтә безнең хәлебез ничектер, ансын әйтү кыенрак, ләкин шунысы хак, без бөек мирасның вәкилләре һәм аны дәвам итүчеләре. Безнең әле дә бурычыбыз зур, җаваплылыгыбыз зур. Тарихны әйтәләр, тарихны кылыч белән язалар. Сугышлар белән аркылы тарихны беләләр ди. Әйе, шулайдыр. Ләкин чын тарих ул хакыйкый сүз белән, дөрес сүз белән, каләм белән языла дип уйлыйм. Бирегә шул тарихны яза алырлык зур шәхесләр җыйналган, зур әдипләребез җыйналган. Бу инде җиденче форум. Мин берничә форумда булдым. Моның иң зур әһәмияте нәрсәдә? Бу аралашу инде алмаш номерлар ясау кирәк безгә. Менә хәзер мин уйлыйм инде безнең Йолдызда Казан татар әдәбиятына багышлап алмаш бер номер ясарга һәм анда Тукайдан башлап заманча шагыйрьләр, язучылар, татар язучыларын таныту кырым татарларына һәм кырым татар язучыларны Казан утларында бастырып, анда инде шундый. Чөнки без бик якын халыклар. Безнең уртак тарихыбыз, телебез, безнең максатларыбыз да бер бит безнең. Хәзер без бер дәүләттә яшибез икән, моннан файдаланырга кирәк, әлбәттә. Ну, нишлисең инде, шулай булып чыкты. Безнең иң якын туганнар Казанда, Казаннарның иң якын туганнары Кырымда. Исемебез дә бер безнең, җисемебез дә бер безнең. Аның өчен безнең уртак максатларыбыз да бер булырга тиеш. Безнең максатыбыз, беләсез инде үзегез, безнең бәйсез дәүләт, безнең халык, саклап калу халык. Безнең дәүләт, безнең халык. Нинди илдә яшәсәк тә, нинди кем килсә дә, мәсәлән, Кырымга, бездә Кырымда төрле вакытлар булды бит инде. Врангель дә булды инде, коммунистлар да булды, Украина да булды, менә хәзер Россия керде. Ә Кырым татар халкы яшәде, яши һәм һичшиксез яшәячәк Кырымда, кем килсә дә.